татар халкын ничек итеп узаграк, татар халкын гына түгел, татар халкын һәм телне ничек итеп узаграк яшәтергә? Бармы аның бер рецепты сездә? Минемчә, кеше мәңгелек турында уйларга тиеш. Мәңгелек турында, бүгенге көн турында гына түгел. Мәңгелек турында уйласаң, һәм кеше безнең милләтебез мәңгелек турында уйласа, бүген исән булырга кирәк. Мәңгелектә калыр өчен. Менә без бүген исән калсак, без мәңгелеккә керәбез. Менә кеше һәр көн без бит гаҗәйп милләт. Мин шуның турында пьеса да яздым, менә Фәрди Икчәнтаев ана. Без гаҗәйп, без бердән бер милләт. Без иртән бер-беребезне күреп, нинди сүз әйтәбез? Исәнме сез? Бердән бер милләт шулай исәнләшә. Исәнме сез? Урысчага тәрҗемә ителә, живы, ливы дип без исәнләшәбез. Димәк, безнең өмет бик көчле. Мәңгелектә калырга. Без исән калабыз икән, без мәңгелеккә кирип, бүйек татар халкы булып, тарихта һәм мәңгелектә калачакбыз. Мин шушы фикер белән, шушы иман белән яшим. Бик матур фикер һәм бу урында инде без